минем, мәсәлән, авыр моментым булса, мин бит инде моң-зарларымны кешеләргә сөйлисең бит инде, менә әтиеңә, иреңә сөйлисең, балаларыңа сөйлисең, әйме? Но мин күз алдыма китерә алмыйм. Менә мин барам урманга. Тотам сандугачны. Әле бит аның белән генә эш бетми. Гафу итегез, бер генә минутка баламыз чыгып керә алмас микән, шуңа серләрне сөйлисем килгән. И так фигово әйбер кешегә, берәр урманга барып сандугачны тотып, шуның баласына сөйләргә кирәк, белдегезме? Хәзер иң, иң искиткәне бусы булды. Ничек әле? Әйдә, әйдә, кайда, кайда, әйдә, барыйк урманга. Авылыбызда бер матур бар, әйдә, салыйк шобага. Сез шобаганың чират икәнен беләсезме? Бу очередь дигән сүз, җәмәгать. Теге кыздан сораган кеше юк, урманга барасың киләме ди. Уже чират ясаганнар монда тезелешеп. Ужас, мин әйтәм, бүтән милләт кешеләре укый күрмәсен. Бетте баш безнең татар турында нәрсә уйларга кирәк, әйме? Менә шушы китаптан бер мәгънәле җыр табып алдык. Миңа калса, бөтенегез дә беләсездер, рәхәтләндереп кычкырып бергә җырлыйбыз хәзер. Давай!